Алтынчы сыйныф укучысы Мәхмүтова Диана Габдулла Тукай Арба, чана, ат. Бер заман бер төшкә килгән ат белән арба, чана. Бу үчә һәрбесе дә үз тормышыннан зарлана. Арба әйтә, Җәй көне мин һич тә рәхәт күрмимен, көн-төне эштә йөрим, һичбер җигелми тормыймын. Әмма соң бу кыш көне бигрәк уңайсыз, ди чана. Ат та сүзгә кушылып, үз нәүбәтендә зарлана. Юк ла, и арба, чана, ди, сезгә тормыш бик уңай. Эшләсәгез, алты ай сез ял итәсез, алты ай. Күпме зарлансаң, урын бар. Мин каты мәзлүменә һәр җыймымын ел нәүбәтендә, ичмасам, бер көн генә.